Хәсән Туфан. Чәчәкләр китерегез Тукайга. Әйләнеңдә гөлләр, сүзең гүя, шулар аша әйтә күңелләр. Туган көнең белән дигән сыман, елмаялар кебек бүгелләр. Килә, килә, язлар сайын сиңа, илең килә туган көнеңдә. Бетми торган гомрең кушкан сыман, синең бөек кыска гомергә. Ираклардан, йөзләп сукмаклардан, килеп меңнәр һәйкәл каршына, еллар сайын арта бара торган сәламнәрен сиңа тапшыра. Әбиләр дә килә синең янга, ил улының хәлен белергә. Еллар үткән, ләкин син һаман яшь. Син һаман сау безнең күңелдә. Туган илнең тирән ихтирамын әүрелдереп гөлгә, чәчәккә. Туган көнең белән котлап килү керсен иде гомум гадәткә. Без чәчәкләр аша тапшырырга тиеш тә бит сиңа сәламне. Ел буена тик бер генә тапкыр күрәсең син, Тукай, аларны. Ник кырларда чәчкә үзгән чакта, Тукай өчен бусы димәскә? Ник кырлардан кайтып килгән чакта, синең янга керә китмәскә? Ял көнендә кырлар болыннардан, урманнардан кайткан уңайда, ел эчендә тик бер генә тапкыр килеп китсә һәркем Тукайга, синең янда яздан кышка кадәр гөлләр балкыр иде көн сайын. Әйтер иде илләр, күрче ничек сөя халык үзенең Тукайын. Килер илең меңләп сукмаклардан, килер иртән, килер кичләрдә, сәламнәрен чәчәкләре аша, гөлләр аша тәкъдим итәргә.